Исәнмесез балалар, Россиянең дәүләт символлары буенча практик өлешебез. Татарстан шәһәрләренең гербларын карап, аларның тарихы турында нәрсәләр сөйләргә мөмкин. Мисал өчен, Баулы шәһәренең гербында без нәрсә күрәбез? Калын яшел һәм кызыл басуга тар көмеш билбау белән тоташтырылган, ул уртада тулган лазурь, зәңгәр фигуралы сырт аша уза. Алсу кырда алтын укаллы ләлә чәчәге, чәчәк эчендә алтын билге, ләләнең алтын яртысы белән тамамланган мәңгелек символы. Тюльпан аркасында өскә таба 3 алтын башак белән 3 кара фонтан аерылалар. Башаклар һәм фонтан көмеш пояска һәм алтын белән капланган, яшел тауларга салынган. Таулар артыннан шундый ук нур сибелгән, алтын кояш чыга. Фигуралы төзелешле көмеш поясны хатын-кызлар рус киеме кокошнигы сурәтли. Районда яшәүче славян халыкларын символлаштыра. Ләлә чәчәге белән берлектә татар орнаменты элементлары Татарстан белән Россия бердәмлеген символлаштыра. Ә хәзер балалар, сезгә Саратау, Саратов, Бөгелмә, Азнакай, Әлмәт гербларын карап, шулай ук аларны сурәтләргә кирәк. Дәүләт символлары буенча практик өлешебез тамам. Киләсе дәресләргә кадәр.